Здравствуй, Иван Дадай. Здравствуй, Тупач Бабай. Куда пошел? Здравствуй, Мария Тутай. Здравствуй, Тупач милый. Как дела? Куда пошел? Здравствуй, Микула Дадай. Здравствуй, Тупач Бабай. Как дела? Куда пошел? Canga rahat, tenga sihat bire. Bu жерге негіз солып, жерін ішкертсең яшарға була бит. Жері онақай, сен де болсын ризығым. Тупаш деп аталар бұл ұрын. Сабиларым, тәугерлік барына Тупаш туфрағына салых әлі. Qorşı ola saban toylарын. Ey kızlar! Eydegiz irtege saban toyu. Sirkiş yerga çıkabız kızlar. Eydegiz indi. Eydegiz yukarıştan düşeriz. Eydegiz tezire. Eydegiz kızlar. Kimden başlayacağız? Besim Apa'dan başlayalım. Eğer eyde güzel Besim Apa şul katın matır bile getirlegen iyi bitu. Eyde güzelli kızlar. Besim Apa. Sina kildi koya bulegin. Eyde bile bizden kılgağa tak saban toyu bulen. Subhanallah. Ay, kuru güzelin indi matur. Besim Apa. Eyde, Besim Apa. Gilerik saban toyu bulen.
Kalkmış şakat. Eglem abinin bulegin indiyken. Ay ay, nindi kurkem silgisi. Ay ay. Eglem abi, birge. Ey deli. Kus yapamız cemaat. Kızlar, doğan küpke var mısın Elvis? Zeli papa, iyi de kız. Koya. Kızlar. Remile'nin kilini barbik iyi de güzel yaş kilin bulegine. İyi de güzeli, iyi. Ay ay, kara güzelin indi motor. Ay ay. Batırga elbette iskitkiş. Eydeliyanı beylegiz. Ay ay. Dinar, akin bi. Ay da güzellik öylesip. Yeli mene sulay. Ay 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 ay.
Oy, kora güzel kızlar. Soban toy başlana. Eydegiz indi tezirek. Meydanlığa kütteler bizni. Eydegiz. İtenigiz iken fanyer jeydegiz melle. İtenigiz iken fanyer jeydegiz melle. Gildegiz de oturduğuz tamır jeydegiz melle. Gildegiz de oturduğuz tamır jeydegiz melle. Safiya korale, aldağım merbarale. Safiya korale, aldağım merbarale. Simmegen gesi kelmi ve siyişi bulur ale. Simmegen gesi kelmi ve siyişi bulur ale. Bilezigim yüzügüm giyer minnalı üzüm. Bilezigim yüzügümle giyer minnalı üzüm. Yatka birer yarlarım yok siyer minnalı üzüm. Yatka birer yarlarım yok siyer minnalı üzüm. Safiya koralille aldağım bir barelle. Simmegen gesi kelmi ve siyişi bulur elle. Simmegen gesi kelmi ve siyişi bulur elle.
жырлар жырлый, уйныйбыз әйлән бәйлән. Шатлыклар күңелебездә, ак кояш күгебездә. Килегез дуслар бәйрәмгә, сабан туй бүген бездә. Җилферди шиккән сөлгеләр, сабан туй бездә. Көрәшик тә, ярышыйк та, шатлыклар өстәп күңелгә. Кояш елмая күктә, килегез дуслар кунакка, сабан туй бүген бездә. Безнең авыл янында шаугыр килә киң болын. Сабан туйы бәйрәмен уздырабыз ел сайын. Шатланышып, сөенешеп, килдек менә быел да. Күрше-тирә авыллардан бик күп халык җыелган. Хәерле көн, исәнмесез, данлы сабан туйыбызның хөрмәтле кунаклары. Ерак җирләрдән кунакка кайткан кадерле туганнарыбыз, якташларыбыз, кардәшләребез. Авылыбызның өлкәннәре, дәртле яшь җилкәнчекләре һәм күркәм бала чагалары. Безнең авылга җан өрүче, гел безнең турыда кайгыртып, безне барлап торучы Дәүләт Советы депутаты безнең өчен бик хөрмәтле Ирек Фәрит улы Салихов һәм аның тормыш иптәше Айгөл Альберт кызы Салиховны һәм аның әти-әниләрен көчле алкышлар белән сәламлик. Авылыбызның имам хатибы Фәнил абыйга бирәбез. Әгъузу биллаһи минәш-шайтанир-раҗим. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Элхамдүлиллаһи раббил аламин. Ва салату ва саламу аля расулина Мухаммади ва аля алихи ва асхабихи аҗмәгин. Барлык галәмнәрне юктан бар кылган Аллаһу субханаху ва тәгаләгә рәхмәтләребез, данлыкларыбыз булса иде. Җир йөзенә рәхмәт өчен җибәрелгән сөекле пәйгамбәрбез Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва саллям хәзрәтләренә, аның гаиләсенә, сахабаларына салават шәрифләребез барып ишетсә иде. Әссәламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Дин кардәшләрем, авылдашлар, килгән кунаклар. Сезне барыгызны да дини бәйрәмләребездән кала иң олы бәйрәмебез Башкорт татар сабан туйы көне белән котласым килә. Менә һәр елны шуша итеп авылларыбызда матур итеп сабан туйлары үткәргән. Авылыбыз гөрләп тора, мәктәпләребез эшләп тора, клубларыбыз, мәчетләребез эшләп тора. Шушы бәйрәмнәребезне оештырган, шуша итеп авылыбызны ямьләндергән Хөрмәтле Мулла Гали улы Фәридкә, дәүләт депутаты Фәрид улы Иреккә, директор Хәйрия фонды Рузалия Якуб кызына, шулай ук үзебезнең администрацияга, үзебезнең авыл советына, мәктәп кызларына, һәр берсенә, һәр беребезгә зур рәхмәтләребезне ишеттерәсем килә. Шушы әйтеп, Аллаһ Тәгаләнең субханаллаһ рәхмәте белән яңгырларыбыз вакытында яна, кояшларыбыз вакытында чыга. Афәтләр авылыбызны урап уза. Менә шушындый хөрмәтле кешеләребез, шушындый авылларыбызны ямьләндергән өчен аларга зур рәхмәтләребезне әйтик. Шын мусулманча матур итеп шушы сабан туйларыбызны үткәрергә насип булсын. Һәр кайсыбызның Аллаһ субханаһу ва тәгалә тәннәребезгә сәламәтлек, җаннарыбызга тынычлык, малларыбызга бәрәкәт насип итсен. Дуа кылып алыйк. Раббана атина фи дунья хасанатан ва фил ахирати хасанатан ва қина газабан нар. Амин. Аллаһу акбар. Рәхмәт яусын Фәнил абыйга. Сүз Минзәлә муниципаль районы башлыгы Салахов Айдар Фаслах улына бирелә. Сезнең төбәктә районыбызда бүген милли бәйрәмебез, Сабан туй бәйрәме. Барыгызны да шушы үзебезнең көтеп алган бәйрәм белән тәбрик итәм. Әле яңа Минзәлә шәһәрендә бөтен районның шушы район бәйрәме Сабан туйын үткәреп киттек. Менә инде бик матур итеп җыелгансыз, оештыргансыз. Шушы соңгы елларда инде менә
Салиховлар семьясы белән берлектә Фәрит абый, Ирек аның улы шушы авыл тормышын жанландырып җибәрдек бергәләп. Менә инде 4 ел, 5 ел элек башланган эшләр, менә шушының хәтле халык, ул инде бөтенебез өчен дә зур бәйрәм, аларга бик зур рәхмәт, шушы авыл өчен үз көчләрен куеп, бөтен ярдәмнәрен күрсәтеп, менә шундый бәйрәмнәрне үткәрергә, башка бәйрәмнәрдә бик актив катнашалар. Берсе артыннан берсе менә шушындай уңай эшләр башкарыла. Сабантуй инде ул һәр вакыт ул менә бүгенге чыгышта да әйтеп үттем Минзәлә шәһәрендә. Ул игенчеләр бәйрәме. Бүген басуларыгыз аны кем генә эшкәртсә дә бөтенесе эшкәртелгән. Менә һава торышлары уңай. Һәр вакыт эшләгән кешегә үзенең ярдәмен күрсәтеп тора. Аллаһка тәгалә соңгы менә шушы елларда инде барыбыз да бергәләп шушы район тормышында актив катнашабыз. Барыгызга да бик зур рәхмәт. Сезне барыгызны да шушы бәйрәмнәр белән, Сабантуй белән. Благодарственным письмом награждается Фарзиев Марат Мансурович за достойный вклад в развитие сельского хозяйства района. Желает семейного благополучия, крепкого здоровья и успехов в работе. Минзевинского муниципального района выражает благодарность Тухватовой Салиме Лутфиевне за достойный вклад в развитие сельского хозяйства района. Желает семейного благополучия, крепкого здоровья и успехов в работе. Муниципального района выражает благодарность Мухамедзянову Габдрашиту Исмагиловичу за достойный вклад в развитие сельского хозяйства района. Желает семейного благополучия, крепкого здоровья и успехов в работе. Хәзер сүзне Хабибуллин Альберт Галимҗан ул дәүләт советы депутаты. Рәхмәт итегез. Кадерлі милләттәшләр, кадерлі қунаклар, шынанда әйткәндә минем өчен бик көтелмәгән бер бәйрәмгә эләктем мин. Шул ук вакытта мин бик рәхмәтлемен Айдар Фасловичка, Ирек Фаридовичка, Фарид абыйга. Әле менә бер сәгатьтә үтмәде, гөрләп, матур итеп, район үзәгендә бик матур итеп Сабантуй үтте. Мин барыгызны да бүгенге очрашудан файдаланып, бүгенге бәйрәм белән Сабантуйыбызны күп гасырлардан килгән, безнең яраткан бәйрәмебез Сабантуй белән тәбрик итәргә рөхсәт итегез. Һәм дә барыгызга да, гаиләләрегезгә, балаларыгызга, оныкларыгызга, монда булган, бу майданга җыелган халыкка исәнлек, саулык, киләчәктә менә шундый якты күкләр, якты кояшлы көннәр дәгенә бергәләп, узак еллар бергә яшәргә. Бүгенге очрашудан файдаланып тагы бер сүз әйтәсе килә. Мин үзем Баулы ягыннан, Баулыда туып үскән кеше. Шул ук вакытта менә 2014 елны Баулы халкына танышырга бәхет булды Салиховлар гаиләсе белән һәм Ирек Фаридович белән. Biz аны 2014 елны Баулы халкы, Ютазы халкы һәм Бугылма районының авыллары Ирек Фаридовичны дәүләт советына депутат итеп сайладык. Мин ул вакытта Баулы районында җитәкче булып, район башлыгы булып эшләдем. Менә бер качан да уйламаганым, менә Ирек Салиховның әнисенең туган авылына менә шулай итеп кунак булырмын дип, бик зур рәхмәт сезгә. Менә шундый матур табигатта, матур пишмакта нәсел, Ирекнең нәселе икән. Ирек Фаридовичка бик зур рәхмәт. Киләчәктә матур итеп, менә шушы халыкка бергәләп хезмәт итәргә Ходай Тәгалә насыйп итсен. Барыгызны да бәйрәм белән исәнлек, саулык сезгә барыгызга да. Рәхмәт. Бик зур рәхмәт. Сүз благодарения Хәйрия фонды президенты Тупаш авылы кияүе Салихов Фәрит Муллагали улына бирелә. Хөрмәтле топашлар,
келген қонақлар, ғасырлар бойы халқымыздың рухи бірлемлігін нығытқан һәм милләтебезнең йөзек кашы булган Сабан туй бәйрәменә җыйналдык. Без бу бәйрәмне шушы форматта инде быел 4нче тапкыр билгеләп үтәбез. Biz халкыбызның телен, динен, гырыф-гадәтләрен сакларга һәм аны яшьләргә аңлатып, өйрәтеп калдырырга бурычлы. Бу юнәлештә Тупаш авылы кешеләре, аның клуб работниклары, мәктәп хезмәткәрләре үзләренең лайыклы өлешләрен кертәләр дип әйтәсе килә. Форсаттан файдаланып, шуны әйтәсе килә. Күптән түгел генә җиңү бәйрәме алдыннан Тупаш авылы үзешчән артистлары Актанышка барып, анда искиткеч матур театр күрсәттеләр. Bütün Актаныш халкы әлдә булса шаккатып сөйли аларның таланты турында. Безгә ул авылны күрсәтәле, ул авыл кешеләрен белән таныштырале дип, бүген безгә монда Актанышның ветераннар советы рәисе Нурлыев Нурулла Гаяныч үзе дә килде. Ул анда утыра трибунада. Миңа инде Тупашчылар, Тупаш хатын-кызлары, biz телевизордан, газета журналлардан чыгышларын шаккатып тыңлый торган бер кеше бар. Шуны гына күрсәтми калдың безгә. Bütün министрларны, bütün җитәкчеләрне, bütün язучыларны, bütün политикларны алып килдең инде. Ләкин безнең Кадрия Раисовна Идрисованы күргәнебез юк диделәр. Бүген ул менә сезнең каршыда. Кадрия Раисовнаны минем янга чакырыйк әле, әйдәгез. Татар, bütün дөнья татар, bütün dünya татарларын, хатын-кызларының Ак Калфак иҗтимагый берләшмәсе рәисе Кадрия Раисовна менә үзе менә минем янда ул. Күрегез, киләчәктә Тупаш кешеләре Кадрия Раисовна белән бергәләп матур иттереп, телебезне, динебезне, безнең матур традицияләребезне саклау юнәлешендә эшләсәк иде, һәм тагын да матуррак, күркәмрәк, bütün дөньяга шаулатырлык иттереп күрсәтә алсак иде. Ничек үрнәк татар авылы була? Ничек үрнәк татар хатын-кызлары була? Ничек иттереп алар балалар тәрбиялиләр? Менә бу юнәлештә без bütün дөньяга үрнәк булырга тиеш. Шулай эшләсәк, безнең уңышларыбыз булыр. Кадрия Раисовнага да сүзне бирәсе килә. Рәхмәт, Муллагалиш. Хөрмәтле җәмәгать, хөрмәтле шушы авыл халкы, бергә кайткан кунаклар, хөрмәтле хатын-кызлар, ир-атларыбыз, барыгызны да бүгенге шундый матур мәртәбәле бәйрәм белән котлыйсым килә. Исән, сау булыгыз, сәламәт булыгыз барыгызда, бергә матур эшләр башкарырга насыйп булсын. Менә бу авылга без 2 сәгать алдан килдек. Ни өчен 2 сәгать алдан килдек? Авылның bütün җирен карап чыктык. Барладык, карадык. Һәм шундый фикердә булды. Менә безнең Әүрәт Пасаховичның әйткән сүзе бар, бер мизеләгә кайчан киләсез инде сез? Кайчан әзрәк татарлаштырабыз инде безнең җирлекне дип. Менә ул мизгелләр җиткәндер дип уйлыйм мин. Һәм инде менә бүген шушы авылга килгәннән соң миндә шундый фикер туды һәм бик горурлык хисе белән. Фәрит Муллагалич безнең Актаныш кешесе. Ирек үзебезнең егет. Үзебездә укыган, үзебездә туган Актаныш егете. Ләкин шул әйбергә бик игътибар итеп утырдым мин. Менә аның дәүәтисе, дәүәбисе микән. Андан инде ул Әбекәй бабыкай дип йөрттеләр микән. Шушы авылның Әбекәй бабыкайлары бик көчле икәненә мин ышанып утырам бүген. Аңа шундый тәрбия биргәннәр. Алар монда үскәннәрдер дип уйлыйм, монда йөргәннәрдер дип уйлыйм һәм шушы орлыкны салганнар, тәрбия орлыгын. Һәм бүгенге көндә без тәрбия эшләре белән бик күп шөгыльләнәбез. Һәм аның берсе шушы җирлектә булыр дип уйлыйм киләсе елга. Без планга кертеп куярбыз. Монда инде әни хакы һәм хатын хакы дигән тема астында үткәрәчәкбез. Чөнки күрәм баш аягы белән Фәрит Муллагалиш шушы авылга гашыйк булып, шушы авылга бүген менә шундый хезмәтләр күрсәтә. Кызына гашыйк булу, авылга гашыйк булдыра инде ул. Инде шушы авылның оныгы менә никадәр изге эшләр бергәлеккә җитәкчелек белән эшләнгән. Шундый зур эшләр эшләнгән. Бу бит яшь кенә Ирек Фәрит улының менә бик зур эшләре.
Һәм менә шушыңа күрә моны бөтен дөнья халкына күрсәтергә кирәктер хатын-кызларына димен. Менә ана хакы дигән әйберне без аңлатырга бурычлы дип уйлыйм. Менә шушы авыл мисалында. Һәм менә шушы авыл хатын-кызлары сезгә мөрәҗәгать итәм. Бу көнне каршы алу өчен безгә сезнең белән бик күп эшләргә кирәк үзебезгә дә хатын-кызларыбызга. Кул хезмәтенә бик күп, бөтен эшләргә хәзер бергәләп тотынырга кирәк. Һәм киләсе елга бер елдан шушы көнне шушы җирдә каршы алырга дип. Исән булыгыз, имин булыгыз, сәламәт булыгыз һәм бергә эшләргә ясын. Рәхмәт сезгә. Сезгә рәхмәт. Рәхмәт кадәр рәисымна. Безнең әле аның белән бергә тормыш иптәше Татарстанның ат казанган мәдәният хезмәткәре, җырчы, үзенең искиткеч моңлы, кабатланмас моңлы тавышы белән бар кешеләрне әсир иткән тавышы белән Азат Нургалиев катнаша. Ул әле сезгә җырлап күрсәтер дип уйлыйм Сабантуй барышы дәвамында. Хәзер инде барыгызга да Сабантуйда матур иттереп катнашып, менә күрәсезме нинди матур пролог күрсәттеләр. Тупаш авылы үзешчәннәре Тупаш тарихын күрсәтергә тырыштылар. Нинди урыс авыллары арасына килеп кергән Тупаш бабай монда нидә йөрде? Тарихны искә төшерергә тырыштылар. Менә шушындый башлангычлар белән киләчәктә дә балаларны, яшьләрне тәрбияләүне дәвам итсәк иде. Сабантуй бәйрәм, барыгыз да матур иттереп ярышларда катнашыгыз. Матур иттереп бүләкләр алыгыз. Бүләксез беркем дә китәргә тиеш түгел. Профессионал артистлар җырлар, ләкин күпчелек бәйрәм үзебездән тора. Актив катнашыгыз, травмалар алмыйча матур иттереп бәйрәмне истә калырлык иттереп, күңелле иттереп бергәләп үткәрик. Рәхмәт, бәйрәм белән барыгызны да. Сабантуй белән котлау өчен сүзне Дәүләт Советы депутаты, Ядрән Ойл ширкәте генераль директорына Салихов Ирек Фәритуллына бирәбез. Хәерле көннәр. Бөтен әйтәс сүзләр әйтелде. Мин сезне фақат шул якты матур Сабантуй белән котласам килә. Ял итегез, бәйрәм итегез, барыгызны да бәйрәм белән. Рәхмәт. Сәламләү өчен сүз авыл җирлеге башлыгы Билалова Сәрия Сихат кызына да бирелә. Хөрмәтле авылдашлар һәм мәртәбәле кунаклар, мин дә шулай ук барлык яхшы матур сүзләргә кушылып, сезнең барыгызны да татар халкының гаҗәеп матур бәйрәме Сабантуй белән тәбрик итәм. Күкләребез аяз булсын, илебездә иген мул булсын, өстәлләребез бай булсын. Барыбыз да сәламәт булып, бергә шушы Сабантуйдагыча матур итеп, гөрләтеп яшигәле. Күтәрелсен авылым, ул яшәсен уңган уллары. Тик ямләнсен кабат, тик яшәсен, гөрләп үтсен Сабантуйлары. Һәм кайтсыннар иде туганнар да, төрле өлкә, төрле почмактан. Куансыннар иде тугайлар да, без ким түгел авылым оҗмактан. Гөрләп торсын майдан җыр биюдән, моңлы җырлар җилдә таралсын. Ләззәт туйсын һәркем, һәр бәйгедән, милли бәйрәм җилгә танылсын.